яңа ел, бүген шундый яңа ул. Яшел чәче очында йолдыз булып яңа ул. Булдырдың улым, әфәрин. Минем дә шуным бар бит. Әйдә, кызым, сөйләп күрсәт. Эшләребез ул булсын, тиз шатлыклы минутлардан безнең ömürler торсын, яңа ел котлы булсын. Нинди матур, мәгънәле шигырьләр язгансыз бит балалар. Аллаһы Тәгалә барыбызга да хәерлесен насыйп итсен. Бу дөньяда яхшылык эшли, игелек кылып җирдә ятмый. Шуңа күрә һәрберебезнең күңелендә изгелек, чисталык, сафлык булсын. Бары шул вакытта гына бу дөньяда үзеңне бәхетле итеп тоярга мөмкин. Яңа ел белән!